Мен нәрсәдер сизәм кебек. Минем аңымда нидер уяна, тик мин аның белән идарә итә алмыйм. Син нәрсәләр күрәсең? Изге сугыш якынлаша. Шынга аша торган төшләрне еш күрәсеңме син? Әйе. Бу бик гади сынау. Кулыңны тартмадан чыгарсаң, үләсең. Нәрсә анда? Ачы әрни. Сиңа мирас итеп артык зур көч бирелгән. Үзең белән идарә итә алуыңны дәлилләдең. Башкалар белән идарә итәргә өйрәнергә вакыт. Әлегә моны беркем дә булдыра алмады. Әтием идарәсендә тулайым бер планета. Ул аны югалтып бара. Тиздән аның байрак планетасы булачак. Ул аны да югалтачак. Дустым! Аракис үлем тузагы. Кырып ташлагыз. Безне юк итәргә телиләр. Алар бер-бер артлы минем якыннарымны үтерәләр. Тәму утында яндырыйк. Хайван тузакка эләксә, аннан котылу өчен үз тәпиен кимерә башлаячак. Ә син нишләячәксең? Мин беләм сине. Бер вакыт легенда туачак. Һәм бар дөньяның язмышы аның кулында булачак. Киләчәк. Мин аны күрә алам. Мин курыкмаска тиеш. Курку акылны үтерә. Герцогым, Курку юкка чыккач, үзем генә калачакмын.